5 бала һәм 1 ир. Дәүләкән районында янгын 6 кешенең гомерен алып кетте. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы итәкче ярдәмчесе Ленар Вахитов. Ленар Федосович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, тәү тикшерүләр нинди хыгымта яһай, сәбәп нимәлә бундай котыскыс янгынның? Бүгенге иртә бигрәк тә куркыныч булды. Республикабызның Дәүләкән районында куркыныч янгын теркәлде. Бу янгында 6 кешенең гомере өзелде. Шул исәптән 5 баланың. Бу балаларның вафат булуы безнең өчен бигрәк тә куркыныч. Әйтергә кирәк, әлеге вакытта Следственный комитет белән җинаять эше ачылды. Бу янгынның сәбәпләре ачыклана. Ачыклану өчен әлеге вакытта экспертизалар каралган. Әлеге вакытта берничә сәбәп карала. Төп сәбәп монда электротехнический дип атала. Әлеге баягы электр сымдары төзек булмау аркасында. Бу вакытта бундай янгындар бик нык яшәй башлаган түгелме? Статистиканы алсак, безнең менә вафат булучылар бигрәк тә мондый куркыныч янгыннар гел шушы төнге вакытта килеп чыга. Чөнки төнге вакытта безнең кеше йоклай. Менә бу янгын алсак бит инде монда бик зур янгын булмаган бу фатирда. Монда менә шушы янгын вакытында килеп чыккан төтеннән, шушы пластиктан чыккан химический элементлардан кешеләр үлгәннәр, тонсыгып, алар вафат булганнар. Шуңа күрә иң куркынычы менә шушы продукты горения дип әйтәбез. Шуңа күрә төнге вакытта бигрәк тә куркыныч шушы янгыннар. Шушы янгыннар булмасын өчен безнең бит менә статистика буенча иң төп 3 сәбәп тора. Бу беренче урында электротехнический, электр корылмаларны, электр шелтәлмәләрдән килеп чыга. Икенчесе ут белән саксыз эш итү аркасында килеп чыга. Өченче мишләрне, мөрҗәләрне дөрес итеп карамау, төзекләндереп тормаган чакта бу сәбәпләр менә төп булып торалар. Пластик янган аркасында шул ескә томсыккан дип. Без гынгы вакытта электр приборлары менән генә түгел, шул пластик менән дә үзебезне нык уратып алабыз шикелле. Кызганычка каршы шулай, безнең гомеребез бер урында тормай бит инде. Шуңа күрә елдан-ел безнең техникада, электротехникада төзелеш материаллары артала, шулай ук төзелеш материалларда, элек бит инде күбрәк агач булса безнең йортларда, авылларда да, әлеге вакытта күбрәк без үзебезнең йортыбызны шушы химикат продукция белән без үзебезне уратып алабыз. Кызганычка каршы, менә шушы янгын килеп чыккан вакытта, бәләкәй генә янгын булса да, шушы электротехнический менә бит инде причина, шушы пластиклар янып, алама химический төтеннәр чыгып, кешене вафат итә. Ленар Федосович, әлеге вафат булган гаилә ул күп балалы гаилә. Әсәһенең балалардан әлбәттә кайгыһын уртаклашабыз. Бу күтәрә алмаслык авыр кайгы дип исәпләйбез. Әмма күп балалы гаилә ул мотлак рәвештә янгын хөндерүче корылмалар менән тәэмин ителергә тиешле категорияга карай. Бу соракта корылмалар эшләмәгәнме, әллә улар төзек булмаганмы? Тикшереләме бу? Дөрес әйтәсез, бу категория безнең республикада каралган. Шуңа күрә бу категорияга бигрәк тә зур безнең внимание, республиканың вниманиесе булырга тиеш тә һәм бар да. Әмма инде менә бу янгын буенча менә шушы ачыклау эшләре алып барганда ачыкланырга тиеш. Нигә бу янгын килеп чыккан беренчедән, икенчедән нигә бу кешеләр вафат булганнар. Әйтергә кирәк, бу фатирда бу пожарный извещатель, бу корылма булган, урнаштырылган, ул эшләгәндә, ул срабатывать иткән дип әйтергә кирәк. Чөнки күршеләре ишеткән, бу янгынга алар килгәннәр ишетеп. Әмма инде бу янгында бит инде бер зур кеше дә вафат булды. Бу кеше инде аны ишетмәгән. Шуңа күрә бу янгынның сәбәпләре ачыкланган. Әлегә бу корылма менән куллану кагыйдәләрен төшереп китәйек. Әйткәндәй, бу корылмалар әлеге вакытта безнең менә 15нче елдан бирле бигрәк тә нык зур популярность алды дип әйтергә кирәк бит инде безнең республикада. Безнең күп категориялар бар республикада, кемгәләр бирелә. Бу приборлар үзләренең әйбәтлеген, үзенең дөрестлеген дип әйтергә кирәк, аларның куерлыгын өчен алар үзләренең күрсәтте. Безнең республикада 1000дән артык кеше коткарылды бу приборлар белән. Безгә әле ачык кына мәгълүматлар буенча. Бу приборларны бит әйтергә кирәк, ул эшләй төтөнгә.
Әйткәненчә, менә бу янгын буенча да безнең беренче фактор ул төтен. Чөнки беренче фактор янгын вакытында ул төтен килеп чыга. Бигрәк тә менә безнең янгын вакытында ут күбрәк түгел, төтен килеп чыга. Шуңа күрә бу төтенгә ул эшләй. Бигрәк тә менә әйттем бит инде, төнге вакытта бу куркыныч янгыннар килеп чыга. Кеше йоклаган вакытында бу приборлар тавыш чыгарып, кешене уятала. Шуңа күрә бу приборлар нык әйбәт, бу һәрбер фатирга аны куярга кирәк. Мөгаен дә вакытында уларны зарядын алмаштырып торырга кирәктер. Вакытында карап торырга кирәк, аларның батарейкаларын алмаштырырга кирәк. Монда инде уртача әйтергә кирәк, бу бер батарей 1 елга җитә. Шуңа күрә ел саен да аның батареян алмаштырып, карап торырга кирәк, төзекләндереп. Аннан соң моны әйтергә кирәк, кызганычка каршы рейдлар үткәргәндә шундый ук фактлар ачыла. Кемгә менә каралган бу приборлар, күпчелек алар бар шундый категория бит инде антисоциальный гомер алып барган. Алар бу приборларны сүндерәләр, түшәмгә куймайлар, алып куялар. Андый фактлар шулай ук ачыла. Шуңа күрә әлеге менә бу янгын буенча, бу куркыныч янгын буенча алсак, рейд бу фатирда әле менә күптән түгел, март аенда гына үткән. Шулай ук монда комиссияда по несовершеннолетним детям балалар буенча эш алып барылган. Шуңа күрә менә нигә бу янгын килеп чыккан, нигә бу кешеләр вафат булуы әле ачыклана, сәбәпләре ачылачак. Тикшерү алып барыла. Гомумән был төн һеҙҙең ведомство вәкилдәре, хеҙмәткәрҙәре өсөн тынысһыҙ төн булды дип әйтергә мөмкин, сөнки әлеге ваҡытта республикала боҙ ҡуҙғалды. Ғүмерҙә булмағанса, март айында. Һеҙ бындай сценарийға әҙер инегеҙме? Һеҙ әлбиттә әйтәһегеҙ, һәр ваҡытта иң хәүефле сценарий буйынса әҙерләнәбеҙ дип. Без иң начар, иң алама сценарий буенча әзерләнәбез, чөнки менә теге елны алсак, безнең җәй вакытында да ташкын килеп чыкты. Шуңа күрә һәрбер вакытка, һәрбер рискка без әзер торырга тиешбез. Дөрес әйттегез, менә ял көннәрендә бик явым төшүме дә күп булды, яңгырлар да күп булды. Бу яңгырлар үзләренең ярдәмен дә күрсәтте бу ташкыннарга. Шуңа күрә озакы 2-3 көндә безнең менә әле ташкын уже актив фазага якынлаша. Күп кенә елгалар ачылды. Бигрәк тә шушы таулы елгаларның Елем, Зилем елгаларыннан башлана бит инде. Иньяр, Едем елгалары. Шуңа күрә менә шушы ташкыннар нык көчле ташкынга китермәсен өчен, безнең бакчаларны, авылларны басмасын өчен бигрәк тә безнең республикада бурылма урыннар күп, түбән урнашкан күперләр урыннары күп. Бу урыннарда тыгымлыклар булырга мөмкин. Тыгымлыклар булса инде монда буз гына түгел, шулай ук агачлар да тыгыла. Бу тыгымлыклар вакытында ачылып, аларны чистартып турсак, оператив рәвештә реагирование булса, зур ташкыннар буларга тиеш түгел. Әйткәндә, юлдар да ябыла бит әле, һәм монда юлдар бары тик тау елгалары булган яктарда гына түгел, мәсәлән, Әшәй районында, унда ла юлдар хәүеф астында. Әлеге вакытта безнең контрольдә 16 хәл тора, 15 районда. Әйтергә кирәк, менә таулы районнардан башка, дала районнарында да андый хәлләр бар. Әле безнең контрольдә тора. Но анда күбрәк елга ташкыны түгел, кинәт эрегән кар буенча шушы сулар түбән урнашкан урыннарда, түбән урнашкан юлларда, перелив дороги дип атала бит инде, судан суага юл аша. Шуңа күрә андый очраклар бар. Бына әле социаль селтәрдә, мессенджерда без нимә күзәтәбез? Ташкынды һәркем күзәтә, телефондан төшереп һала. Бына шу вакытта нинди хәүефле кагыйдәләре турында онытмаска һәр киңәш итәһегез. Бу мәгълүматлар беренчедән әйтергә кирәк, безгә ярдәм итә, чөнки һәрбер менә шушы мәгълүмат буенча, һәрбер шылтырату буенча безгә халык ярдәм дә бирә, чөнки кайдадыр тыгымлык башланса, без бит инде күзәтәбез, нинди елгада, нинди вакыйга булганын, без оператив рәвештә аларга реагировать итәбез. Икенчедән, монда инде елга буенда булсаң, ташкын буенда булсаң, хәвефсезлек кагыйдәләрен унутмаска да кирәк. Табигать гарәсәте икәнлеккә төшереп торырга. Шулай, потому что бәлә безнең аяк астында, бигрәк тә якын килергә ярамай монда елга буенда, чөнки җыгылып кына китсәң, төшсәң бу елгага, аннан чыгарга бигрәк тә авыр булырга мөмкин. Чөнки монда бөтен шуп белән, бөтен буз белән катлама, бөтен шушы елга көчле көч белән ага дип әйтергә кирәк. Бу бигрәк тә начарлы хәлләргә китәргә мөмкин. Шуңа күрә хәвефсезлек кагыйдәләрен үтәргә кирәк, бик якын килмәскә кирәк елгалар буена. Нәрфидәсович, тагыла бер нисә гаилә эвакуацияланган Гафури районында. Улар кайда урынлаштырылды?
Күпчелек әлеге вакытта алар урнашкан үзләренең туганнарында, һәммә инде вакытлыча урнаштыру урыннар каралган, анда алар урнаштырылган. Безнең республикада әйтергә кирәк, алар 500-дән артык. Әйткәнемчә бит инде иң начар сценарийга без каралсак, безнең 80 меңнән артык кешегә ул урыннар каралган. Шуңа күрә без әлеге вакытта әзер торабыз. Һәрбер ташкынның бөтен рискларына республика күләмендә генә түгел, бөтен Рәсәй күләмендә дә, чөнки безнең күрше республикаларның да мониторинг алып барыла. Безнең елгалар бит инде бергә урнашкан дип әйтергә кирәк. Бер-беребезгә ул су белән бәйлебез, бер-беребезгә ярдәм итәбез ул су белән. Шуңа күрә бу эшләр әле алып барыла. Өфөгә бындай ташкындар килүе көтеләме? Өфөлә ни хәл гомумән? Мәгълүмат буенча Өфе кырында, Өфе районында бик куркыныч хәлләр булырга тиеш түгел. Әмма инде менә прогноз шундый бар. Дим елгасы буенда шәк кенә нормадан күтәренке булырга мөмкин. Шуңа күрә Дим елгасы буенда бик күп кенә безнең бакчаларда урнаштырылган авыллар да бар. Шуңа күрә кемнәр традицион рәвештә менә шушы ташкыннарга эләгә иде, аларга әзер булып торырга кирәк. Беренчедән паникага бирелмәенчә, үзләренең йортлары кырында, ихаталары кырында, йорт эчендә, фатир эчендә әйберләрне урнаштырып, әзер булырга кирәк бу ташкыннарга. Кайда хәбәр итәргә? Белә каза килә калса. 112 номеры белән шылтыратып мәгълүматны бирергә кирәк. Шулай ук күрәсез икән, кайдадыр тыгымлык башлана, бозлар тыгылымлыгы башлана, су күтәрелә башланса, 112 номеры белән шылтыратып мәгълүматны бирергә кирәк. Зур рәхмәт кагыйдәләрдә искә төшерергә ярдәм иткәнегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, хәвефсезлек кагыйдәләре турында без Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы Башкортстан буенча баш идаралыгы итәкчесе ярдәмчесе Ленар Вахитов белән искә төшердек. Игътибарлы булыгыз.